Яш буынны ғұрып ғадатлар, йылалар, тоттар халық ойыннары білән таныштыру. Аулақ үй батыл проекты кімнәрні бірләштірә? Милли үзенчәлектәр сақланамы? Эфирда тайны нұқтасы тапшыруы, студияда Алмаз Ғафият Хисәмісіз. Хайры кеш біттірен қонақлар, қоршығызда түймелер бар, әгер де алдай аңғыраған фикір білән келішмесіз екен. Қызыл түймеге басас, келішсәгі зәңгәр һәм оқ нейтралитет белгісі. Сәрі ханым, еңгілік аулақ үй батыл нәрсе екен аңлатыға әлі тамашашыларға, кімнәрдір бәлки білі бітірмейдер. Біріншіден аулақ үй һәм батыл сүзләр ничек bir урынга туры килде бит инде. Халкыбызның ялаларын, гырыф-гадәтләрен шагылдырган аулак өй, әмма без аулак өйдә җыелышып, шәкшәк белән чәй эчеп кенә утырмыйбыз. Дөнья хәлләрен сөйләшеп, без инде бүгенге көндә китап укуны да беренче чиратка куябыз. Мәктәп безнең эш юнәлештә эшли торган аулак өй батыл. Kitap okunu məktəb oxucular arasında, studentlар arasında həm icadi türkümlər arasında da maqsad itib qoyabız tatlar ədəbiyyatı klassikasını bilü. Ol bizning tüp maqsadlarımızın birisi şulay yox. Türlü buun icadi şəxslərin yaş buunğa tanıştırу, şuluq vaqtda yaş buun oxucu balalar, studentlar arasında İjat kuvvəsi bulğan balalarını barlау, һәм аларга инде менә үзебезнең аулак өйдә остаз каләм ияләреннән әз булса да хәер фатиха фикер алу. Һәм бу проектның барыбер менә эчтәлеген аңлыйсы иде. Монда безнең җиңүчеләр дә бар. Анис әфәнде, нидерәк этаплардан уза дип әйтик. Батыл булганда бу бит инде каршылык булырга тиеш сүз дигән. Менә сез кемнәр белән инде көрәштегезме монда? Сәхнәдә көрәштегезме, иҗади яктан көрәштегезме? Менә тамашачыга шуны аңлатыгыз әле. Чыннан да иң беренче районнар арасында булганда, Апас районында булды. Ул март айында узды. Беренче мәртәбә мәктәп укучылары арасында. Монда инде икенче безнең аннан соң ярым финал рәвешендә ансы Буа районында булды. Монда инде шулай ук тирә күрше районнар Буа шәһәрендәге Тәтеш, Кайбыш, Чүпрәле, Апас районнары командалар килгәннәр иде. Һәм аннан соң өченчесе аннан җиңеп чыккан командалар инде Казанда, монда биредә Тукай клубында. Шулай ук монда инде республика күләмендә җиңеп чыккан ярыш булды. Һәм иң соңгысы финал ул иң-иңнәре монда язучылар, Зәй районы командасы, Шуашиянең Батыр районыннан килгән команда һәм Апас районы алар инде Булгарда ярышты. Шуннан да ярыш дип әйтергә кирәк, бу нәрсә үзара ярыш. Монда үзеңнең интеллектуаль белемеңне күрсәтү белән беррәттән коллективизм бар менә монда. Анда бит әле шигырь язу гына түгел, я булмаса бергә эшләү, кемдер гармунда да уйнарга тиеш, шул вакытта оста җырлый белергә дә тиеш, шул вакытта классиканы да белергә тиешсең. Ә инде классиканы белер өчен, әлбәттә, ятка калмас өчен укырга кирәк. Менә милли үзенчәлекләрне сөйләшәбез, Миләүшә ханым, менә үземне дә гаҗәпләндерү өстендә хәзер бит инде безнең бары мөгез чыгару, кешене шокка туру, гаҗәпләндерү дигән төшенчәләр бар. Менә аулак үй белән батыл сүзенең бергә туры килүе ничек кабул итәргә кирәк аны? Шулай бүген заманага яраклашу дигән сүзме бу? Гомумән, һәм инде әгәр дә проектның эчтәлегенә керсәк, монда шулай яшь буынга җиткерү дибез, яңа буынга җиткерү, менә бу эшчәнлектән инде хәзер инде бу безнең тел торышына без киләбез, чөнки бу хәрәкәткә генә килми, бу уен фест, Утфест дип без менә инглиз теленә ияреп, үзебезнең телебезне менә шундай камилләштерәбез. Мин бу әйбергә каршы, чөнки без үзебезнең мәдәниятебезне алга күрәсебез килсә, biz үзебезнең мәдәниятебезне беренче урынга куярга тиешбез. Ә без монда инде мондай исемнәр белән үзебезнең мәдәниятебезне икенче урында артта калганыбызны раслыйбыз инде. Ләкин бу бит хәзер өстенче. Безнең инде бу мәгариф системасына да керде, шәһәр системасына да керде. Мәдәният министрлыгыннан да килде. Менә бу англицизмы, инглиз теле аркылы балаларны җәлеп итү дигән лектән килә дип әйтәм. Ләкин үзе менә бу форма безгә ярдәм итә. Әлбәттә, мәдәниятне сакларга, чөнки менә мин 2 еллык тикшерү уздырдым. Безгә укырга килде көләтләрдән студентлар, бер көләттә генә фольклор өйрәнелә. Сүз бара рус һәм татар фольклоры турында. Бер көләтнең программасында фольклор калган. Даже безнең программада хәзер татар фольклоры юк, без башка фән астында фольклорны өйрәтәбез. Ә бит безнең фольклор у телебезнең нигезе. Без фольклорны югалтабыз икән, телебезне югалтабыз икән. Һәм без менә шундый
реанимация, менә мондай чаралар уздырмаса, халыкта уятмаса, кызыксыну. Монда бит халык катнаша. Һәм мин менә бер чарада гына катнаштым, Балташвар Кукмаралар белән шурашканнар иде. Һәм менә шундый халык күңелен биреп бу чарада катнаша. Балалар әдәбиятына багышланган чара иде. Укып килгәннәр, бик матур шигырьләр язалар. Бар алар арасында тизмә шигырь генә төзгән, ләкин иде матур шундый камил шигырьләрдә төзегән кешеләр бар. Бер-берсеннән алар өйрәнәләр. Без монда анализ нәтиҗәләр ясап күрсәтеп, мисаллар итеп аралашу тел яши һәм мәдәният буыннан буынга күчә. Мәгариф министрлыгы вәкиленә дә сүз бирергә. Ләйсан ханым, менә ниндирәк кисешү нукталары бар икән сезнең министрлык һәм нәкъ менә әлегә Аулак Ибатов белән мәдәният министрлыгы аңлашыла, мәгариф министрлыгы бу очракта нинди роль башлар икән? Гомумән алганда Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы безнең язучылар берлеге белән, иҗтимагый оешмалар белән һәм шулай ук мәдәният институты белән дә, министрлыгы белән дә тыгыз элемтәдә эшли. Аларның проектлары безнең өчен бик кызыклы, біз аларда бик теләп катнашабыз. Инде милли проектлар аерым игътибарга лаек. Монда да безнең Аулак әдәби батыл проекты, ул безнең белән бергә телебезне, әдәбиятыбызны, тарихыбызны киләчәк буынга җиткерүдә нигез булып тора торган һәм ул безнең уртак бурычыбыз һәм шул ук кисешү нуктасы минемчә. Йолдыз ханым, біз әгәр дә инде шушы киләсе һаман менә җөмлә саен киләсе буынга тапшыру дибез. Бүген димәк проектлардан башка әлеге буынга тапшырыр безнең мөмкинлекләр юк дигән сүз. Әллә бу проект ничектер ярдәм итеп ала дигән сүз. Менә ничегрәк икән? Сез инде турыдан-туры шулай әлеге проектны инде бу проектта, бу әдәби батылда беренче көннәреннән катнашкан кеше буларак, исеме ничек кенә аталса да, ул үз максатына ирешкәндер дип уйлыйм. Чөнки менә әзерлек чорында мәктәпләргә килеп керәсең, алар инде шушы Аулак Ибатылның ясап куйганнар, силгеле үзләренең пишмакларын ясаганнар, шигүле силгеләрендә, шигүле мендәр тышларында тапканнар. Менә бу бит инде үзе безнең шушы үткәнебезгә мәхәббәт туа башлаган дигән сүз. Минем бер яраткан сүзем бар, селкемәсәң шалтырамый дийме. Менә шушы селкеп карау бу. Нинди анда кыңгыраудан нинди аһаң чыга инде? Анысы бөтенебездән тора. Ләйлә ханым, сез дә җиңүчеләр исемлегендә менә ниндирәк этаплар аша узарга туры килде. Нәрсәләр бирде әлеге проект дип әйтик инде шәхсән сезгә? Минемчә, милләт яшәсен өчен беренче чиратта, менә үземнең коллегалар белән ризалашам, беренче чиратта без халык иҗатын, фольклорны сакларга тиеш. Без милли ризыгыбызны сакларга тиеш. Киемебездә милли элементлар сакларга тиеш. Шул вакытта гына безнең татар сакланачак. Бу проект менә шушы фольклор белән бер рәттән без халык аңа әзерләнгәндә классик әсәрне укый. Мәктәп программасы ул, татар классикасы, әдәбиятымы барысында кабатлый укый, яңадан белемнәрен яңарта. Шуның белән бу проектны мин бик истәлекле дип саныйм. Һәм бу проектта катнашу, бу безнең олы кеше өчен генә түгел, яшьләр өчен, балалар өчен бигрәк тә бик файдалы, бик кирәкле дип саныйм. Чөнки иң кирәкле әйбер бала чакта салына, менә шул кичкенә вакытта өйрәнгән шигырьләрне сөйләп йөрибез бит без менә. Үзем шулай дип саныйм. Менә Йолдыз апа әйтеп китте, чыннан да сез сорау биргәнегез бит әле. Мәктәп программасы бу елгы менә 1нче класска керде. Яңа стандартлар буенча 1 сәгать татар теле. Күз алдыгызга китерегез, 1 сәгать татар телендә шул хәтле бай мирасны ничек итеп биреп бетерергә кирәк укучыга. Моңа күңел әрни. Без менә шушындый батыл хотя бы шуның буенча булса да укучыларны, үзебезнең бай мирасыбызны, менә хәтле бай язучыларыбыз бар дип әйтеп, өстәмә бирә алабыз. Юк дәресләр хәзер татар телендә. Мәсьәлә, аны турында. Менә шуңа барабыз дип кенә әйтәм. Менә шуңа барып тоташа. Зәлия ханым, шуннан да балалар белән ничегрәк элемтәдә тора. Шул өлкән бу монда аңлаумча бит инде шул иҗат коллективларда катнаша. Менә аңлатсагыз иде шулай ук ничегрәк бара бүленеш. Һәм без һаман яшь буңга дибез. Нәрсәләр эшләнә менә конкрет ниндирәк эшләр? Шул хакта сөйләсәгез. Менә без башланып китте балай үзебезнең 180нче мәктәптә беренче коймак пеште безнең һәм ул тиешсез булды. Һәм без ул Аулак Ибатылдан соң 10 балага каршы 5 профессионал шагыйрьләр ярышты. Балаларга кайсы мәктәпкә керсәк, шул мәктәп программасыннан сораулар әзерләнә. Инде шагыйрьләргә аларга
халык җырларында өстәп бирәбез, чөнки бар шагыйрьләр арасында 400 җыр авторы һәм үзләренең җырларының үзләрен автор икәнен күрсәтмәгәнгә үпкәлиләр, әмма кайбер классик җырларына алар авторларын танымыйлар. Шуңа әзрәк генә булса да җырларның авторларын белсеннәр өчен без җырларында кеттек уеннарга программага. Иң беренче Аулагыйдан соң без Мәгариф министрлыгына мөрәҗәгать яздык һәм Бөтен дөнья татар конгрессына яздым, бергәләшеп эшлик әле дип, һәм без инде йөри башладык. Мәгариф министрлыгы тәкъдим итте нигезләмә язырга һәм инде графиклар төзеп, алар безнең үзебезнең Казан мәктәпләре, район мәктәпләрендә шушы аулагыйлар белән чыгып киттек. Анда 2 команда ярыша, 3 уен. Беренче уен туралган шигырь мәктәп укучысына, мәктәп программасыннан әйтик, Фатих Кәримнең Кыңгыраулы яшел гармоны. Инде шагыйрәләре безгә классик әдәбият. Һәм икенче уен мәктәп программасы буенча булганга күрә, без кемнең миллионер буласы килә дигән уенны алдык һәм ул уенда 5 сорау 10 кешелек командага менә 6 сорау булды бит инде. Һәм ул 5 сорауның берсе я портрет, яки һәйкәл була. Без менә Йолдыз апа да белә, бер мәктәптә балалар һәйкәлне танымадылар. Чөнки аларның ул һәйкәлне күргәннәре юк. Бу бик кызганыч әлбәттә. Әйе, хәзер менә шуннан да бу ярышта дип әйтәм, бу бәйгедә, бу батлда җиңүчеләрнең белем сыйфатын ничек бәяләргә? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нокта тапшыру Аулагый батл турында фикер алышабыз. Йолдыз ханым, сез әйтә башлаган идегез, менә шуннан да белем бирү дәрәҗәсе дип һәм бәяләү дип. Менә нидирәк нәтиҗәләр булды? Сез гаҗәпләндегезме? Галимнәр шулай дип әйтәләр, име. Әгәр дә кеше уйламый торса, баш миенең буразналары сайыга башлый дип. Менә шушы баш миенең буразнасын сайыктырмас өчен без өлкәннәргә дә бик яхшы чара булды ул. Чөнки балалар алдында ятка калып утырып булмый бит инде. Дөрес, без мәктәп программасын инде моннан 40 ел укыган әйме. Шулай да күп нәрсәләрне хәтергә төшерергә туры килде. Һәм мин уйлыйм, без инде балалар алдында без дөрес күбрәк аларны җиңдерергә тырыштык. Монда андый хәлдә булды, чөнки инде канатлары киселмәсен ни диеп. Ләкин гадел бәяләүләр бик гадел барды, бик дөрес барды инде ул. Кемгә ничектер минем үземә бик ошады. Мин аны үзебезнең Шәһри Казан газетасында Аулак и батл арбасында дип язып та чыктым берничә тапкыр, 1-2 тапкыр язма бирдем мин ул турыда. Гомумән әйтәм бит, кемгә ничектер, миңа ошады бу Нинди шара. чыгарырга мөмкин моннан? Менә белем бирү сыйфатына, Минуша ханым, шуннан да яңа буынга менә тәкъдим итү нәхмәлеге проектлар нәтиҗәсендә үз җимешләрен бирә аламы икән ул? Без инде шул ук хәзер яшьләр бөтенләй башкача фикер йөртә, аларны хәзер шул ук тел һәм милләт мәсьәләләре кызыксындырмый, горыф-гадәтләр, шул ук йолалар, менә шул сүзгә җавап ишетәсе иде. Бик кызыксынып көтеп торалар әзерлек белән. Алар бик көтәләр. Менә безнең бер очрак булды бу районында. Команда әзер, Ранис Ракетович безнең анда жюрида утыра иде. Команда әзер, балалар әзер, бер баланың аягы сынган. Ул гипсы белән, Йолдыз апа, сез дә шунда идегез, ул гипсы белән сәхнә артына менгән урындыкта утыра. Мин бүген баянда уйнап, үзебезнең командага йөзек салышта 5 бал алып килергә тиеш идем диеп, сыйныфташлары урында куеп микрофон килеп, ул бала халык җыры көйләрен тезмә уйнап, бөтен зал кушылып җырлады һәм инде 5 кенә түгел, 10 бал куйдылар жюри. Безнең хөкемдарларыбыз балаларда кызыксыну бар. Бу проекцияларында, Минуша ханым, гомуми хәл ничегрәк икән бүген? Чыннан да балаларның, яшьләрнең менә шушы мин санап киткән горыф-гадәтләр, йолаларга, традицияләребезгә дип әйтим һәм үзебезнең тарихыбызга мөнәсәбәт ниндирәк? Кызганычка ки, безнең менә бу эш алып барыла, мин гел әйтәм, без өйрәнмибез, без стилизация тәкъдим итәбез. Без шит мәдәнияттән алабыз да, безнеке дип күрсәтәбез, татарлаштырдык дип инде итәбез. Чын үзебезнең мәдәниятебезне өйрәнмибез. Безгә менә бу горыф-гадәтләргә килгәндә, аның интеллектуаль ягын яшьләргә күрсәтергә кирәк. Чөнки без аны 5 планкага калдырып,
бию, жыр дип итәбез, ләкин жырның да бийик жырның мына моңның бийиклеген күрсәтә алмыйбыз. Мәдәниятебезне яшьләргә аның менә бийиклеген кызганычка күрсәтә алмыйбыз. Без аны гел яшьләргә гадиләштерәбез. Менә әйтәбез, без аулаштырабыз дип, ләкин авылда яшәгән халык академиклары безгә бүйük мирас калдырганнар. Һәм мин менә бу Аллагы батыл эшендә нинди мөмкинлекләр күрдем. Үзем менә Балташка барып кайткач да. Без бу площадка белән файдаланырга тиешбез, яңа белем кертергә. Чөнки мин сезгә кабатлап әйтәм, фольклор өйрәнелми. Фольклор вузда өйрәнелми, көйләйттә, мәктәптә дә аңа хәзер урын юк. Һәм без безгә инде хәзер 1 сәгать без әдәбиятта өйрәнмибез, без төрле площадкаларда телне эшләтергә тиешбез. Һәм үзебезнең мәдәниятебезнең иң каймак белән таныштырга тиешбез. Моның өчен без китапларны күтәрергә тиешбез һәм тәкъдим итәргә тиешбез. Примитив гына табышмаклар түгел, мәсәлән, шул накый сәнбәттә борынгы табышмаклар Алтын Урдадан калган. Һәм бу Алтын Урдадан калган бер табышмакның тарихын алып, Алтын Урда тарихы турында да сөйләшергә мөмкинлек табарга тиешбез. Үзебезнең мәдәниятебез, костюмыбыз турында да, гореф-гадәте турында да без әзерләнеп килсәк, эшли алабыз моны. 1 сәгатьтә. Һәм минем бер шуган әйбер, Аллах өйнең үзенең аудиториясы булырга тиеш. Менә без Балташка баргач, анда буш зал булды. 2 команда килде. Ушмара һәм Балташ. Җәй булды инде дип шулай дип акландык инде без. Ләкин аудиториясы залда булмады. А кем өчен? Аудитория булса, халыкны җыйса, администрацияме инде, исполкомы инде, халык тыңнаса, шумып китсә, мин менә үзем рус поселогында үстем, рус мәктәбендә үстем, ләкин безнең урамда радио уйнады, ярты көн татарча уйнады. Иде ярты көн татарча радио уйнады. Җәмгыятьнең үзгәрүе дә йогынты ясый монда. Диңгез, татар диңгезен уятырга тиешбез. Безнең менә Казан Федераль университетын сезгә видеосында җибәрбез, зал тулы тамашачы. 50 генә түгел 70%. Җитәкчедән тора, җитәкчедән тора. Мамадышка бардык, тамашачысыз булмады. Арчада, Кенәр мәктәбендә залы туп-тулы булды. Һәм районнарда да торадыр әле, җитәкчелек нинди мөнәсәбәттә тора. Әлбәттә, шул булды. Әмма тагын бер әйбер бар, сез әйткән очрак фольклор бездә мөнәҗәтләрдә бар, бездә бишек җырлары да бар, әйме һәм шул ук вакытта бездә бар Әйтик, Каюм Насыйри исемендәге мәктәпкә бардык. Каюм Насыйри иҗаты белән таныштык. Өлкән буында балалар да, укытучысы да бөтенебез бергәләшеп, ким дигәндә 30 кеше. Сез әйттегез, китап укуга мәхәббәт идегез. Ләйсән ханым, менә шуннан да ничегрәк бүген балаларда китап укуга мәхәббәтне уятырга икән? Бүгенге көндә әйтеп үтәргә кирәк инде министрлык тарафыннан белем бирү программаларын һәм дәреслекләрне үзгәртү, яңарту, камилләштерү өстендә бик тә җитди эшләр алып барыла. Һәм әлеге вакытта безнең укыту программалары татар теленнән федераль реестрга кертелгән һәм 89 дәреслек татар теле әдәбияты дәреслеге ул безнең федераль исемлектә. Шунда бүген форсаттан файдаланып әйтәсем килә, әлеге дәреслекләр безнең министрлык сайтында аларның электрон формалары урнаштырылган. Аулак үй батыл программасына килгәндә, ул программа, ул проект мәктәп коллективыннан зур әзерлек сорый. Монда инде безнең декорацияны да, костюмнарны да әзерләргә кирәк, һәм укучыларны әзерләргә кирәк. Телне, тарихны, әдәбиятны, нинди сораулар барысында китаплардан укырга, белемнәрне ныгытырга кирәк. Алайда безнең районнарга чыгалар бит инде, аларның графиклары төзелгән, аларны бик хуплап каршы алалар һәм рәхмәт итеп озаталар. Оештыручыларга зур рәхмәт. Аннары бит әле монда мәхәббәт уяту дигәннән кешене мәҗбүрләтеп булмыйдыр. Ранисов ханым, менә район җитәкчелеге дип әйттек, балаларга ничектер мәҗбүр итү, кызыклы формаларда тәкъдим итү, менә шул ук һәрбер мисалда монда инде әйтеп киттеләр. Сез ничек уйлыйсыз? Менә үтемле чаралар булып, нәкъ менә әлеге проектның бәлки ничектер яңа тармакларын, аңлашыла әле киләчәктә бәлки алар булыр да, менә нәрсәләрне тагын камилләштерергә кирәк, нәкъ менә кешеләрне мәҗбүр итеп түгел, мәхәббәт уяту формасында башкарыр өчен. Укучылар гына түгел, мәсәлән, безнең командада төрле өлкәдә эшләүче кешеләр, анда укучылар турында бар. Монда нәкъ менә мин әйтмәкче булам, менә бу соңгы булган, әле генә булган проектта, мәсәлән, анда
язучылар иде. Менә Миләүшә ханымның фикере белән мин түгел килешәм. Чыннан да без мәркәм моны бер багышага кирәктер менә шушы мәкаләләргә тулайым. Чыннан да без белмәгән мәкаләләр бик күп. Менә аны өйрәнәсе килсә, кешегә бит инде ул яңа бер этәргеч булыр иде. Аннан соң табышмакларның үзенә айрым. Чыннан да менә бу кеше тематика буенча бүлдерәм гафу итегез, Каюм Насыйри иҗатына багышланган. Анда менә Каюм Насыйриның мәкаләләрен җыйдык. Бер балага чыкты мәкаләне дәвам итәргә. Чынлап еласаң, Сукыр күздән яшыга. Ул әйтә, чынлап еласаң, күңел булады. Үзенең инде ниндидер дәвам фикер бараның, үзенең дәвам итерлек, җөмләне төгәлләрлек белеме бар, әзерлеге бар дигән сүз. Без мәкаләләр белән дә эшлибез, төрле темага мөрәҗәгать итәбез. Әйтик, менә без Абдулла Алиш темасына Урмайга бардык, без анда Муса Җәлил һәм Җәлилчеләрне алып өйрәндек. Бу теге бер генә аулак идән, ике генә аулак идән, анда ниндидер бер тараю, тарлык бар дигән сүз түгел. Без инде төрле мәктәп укучылар арасында эшлибез, студентлар белән эшлибез һәм шул ук вакытта иҗади шәхесләр белән эшлибез. Менә шул ук проекттан тыш, Ләйлә ханым, тагын нәрсәләргә этәрде сезне әлеге эшчәнлек дип әйтик. Нәрсәләр аңлашыла, монда җиңүчеләр рәтенә керү һәм тагын менә алга таба илһамландырдымы ул нәрсәләргә? Әлбәттә, һичшиксез. Мин үзем дә шактый еллар мәгариф өлкәсендә эшләдем һәм безнең зәй командасында педагоглар шактый. Ул педагоглар татар теле укытучылары, шулай балалар бакчасында туган телгә өйрәтүче тәрбиячеләр. Әлбәттә, бу проектның дәвамы булачак дип саныйм мин һәм бу педагоглар көн сайын килеп, көн сайын эшкә килеп, әлеге проект нигезендә менә шушы белемнәрен, шушы алган тәҗрибәләрен, иҗади ниндидер табышларын, алар әлбәттә эшләрендә кулланачак һәм бу һәр өлкәгә дә кагыла. Бу мәдәният өлкәсенә дә кагыла, балалар белән эшләүгә дә, һәр нәрсәгә кагыла бу. Илсам, сез ничек уйлыйсыз, нәрсәләрне камилләштерергә, менә киләчәктә тагын нәрсәләр өстәргә кирәк? Нәкъ менә шуны әйтәсем килеп тора, телем кеше тәмәйме. Монда тәкъдимнәр бар, нәрсә беләсезме? Менә бу абруен күтәрер өчен аның бүләкләрен саллырак итәргә кирәктер. Әйтик, мәсәлән, балага җиңүче бала име, миллионер булган анда бөтен нәрсәне белә. Аңа нигә сәләткә путевка, юллама бирмәскә? Ул бит инде менә шушы юллама белән сәләткә барып кайткач, ул мәктәп өчен нинди зур әйбер була, һәм башкаларга нинди зур стимул була. Менә моның миңа калса теге хуҗаларын арттырыбрак, менә шушы спонсорларына күбрәк өмет баглыйм мин үзем. Димәк, ишетерләр, монда конгрессы безнең акыллы сәгать бүләк итте. Балык Бистәсе районы Биектау урта мәктәбеннән Хәбибуллина Эльвина 7нче сыйныф укучысы миллионерда булды финалда безнең 18 февральдә 180нче мәктәптә һәм шул ук вакытта ул бөтен халык алдында бишек җыры башкарды. Һәм ул абсолют җиңүче булып танылды. Бөтен дөнья татар конгрессы белән бергәләшеп эшлибез. Алар безнең менә шул китаплар, акыллы сәгать һәм башка төрле. Димәк, эш дәвамлы булачак. Әлбәттә, безнең график ярты елга бетәбез, үләбез, без диеп теге башны аскаеп кенә утырсак, чынлап та югалуга теге узак калмаган кем әйтмешләйме. Әгәр дә инде юк, менә бу аулаги батыл, юк, без бетмибез әле. Безнең менә шушындый зур байлыгыбыз бар. Һәм без киләчәк буыннарга менә шушылай итеп җиткерәбез, алар үзләренең балаларына тапшырырлар дигән менә шушындый өметне арттыра торган. Безне тапшыру вакыты төгәлләнә, кыскача гына Миләүшә ханым, менә бу аулаги батыл проектның милли әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булып тора икән? Таян ноктасы, мин инде сезгә яңадан кабатлап әйтәм, фольклор ул безнең милли код. Без менә һәр милли кодларны югалта башладык. Төрле милләтләр артыннан чабып барабыз, үзебезне ничек тотарга без белмибез. Һәм менә бу Аллагы форматы, ул бит буыннан буынга күчә торган белем. Һәм менә мондый формат проектлар дәүләт ярдәм итсә, әлбәттә матур балаларга шундый бүләкләр һәм дәвамлы булсын дип чыннан. Ләкин интеллектуаль булырга тиеш. Дөрестән дә яңа буында тарихка, мәдәнияткә һәм инде безнең милли үзенчәлекләргә мәхәббәт уяту бик авыр һәм мондый проектлар киләчәктә дә аларга зур этәргеч булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.